Шатлыгым бар. Бер елны менә шушы ундүртенче елда берьюлы ике китабым басылып чыкты. Ничектер оешып, укмашып беткән фикерләрнең иң тәмлеләре тупланган китап ул минем, хикәяләрем, новеллаларым китабы, Тәкъдиргә юл. Ә менә икенче канатым, ул балалар өчен язылган әкиятләр җыентыгы. Мин аларны күрсәтергә дә тиеш булам инде. Менә беренче китабым Тәкъдиргә юл. Җитмешкә якын хикәя һәм менә әкиятләр җыентыгы Илекәй батыр дигән әкиятләр җыентыгы. Бу балалар өчен һәм күңелемнең, иҗатымның, тормышымның менә икенче канаты инде. Мин гомумән бер миемнең бер яртысы белән шул балалар өчен балаларча уйлап, уйнап, көлеп яшимдер дә инде. Һәм шуңа күрә аның иҗатын да шулай ук аны чагылдыра. Илекәй батыр, каян бу исем? Илекәй ул Шәяхсезә Бабичның ерак бабасы. Һәм ул бабасы турында аның бик күп легендалар калган. Кайбер легендалар шул тарихтан да килә. Ә Илекәй батыр ул башкорт ягындагы батыр, ул Алып батыр кебек хәтта. Шулай ук аның үзенең теге легендар цикллары, сериялары бар фольклорда. Менә шул Илекәй батыр. Менә бер китап кына мәйданга килсә дә, ул әдәбиятыбыз өчен зур вакыйга була. Әгәр дә әйбәт китап турында сүз барса. Ә инде Галимҗан бүген өстәлгә, безнең каршыга ике китабын куеп сөйләшә. Ул шагыйрь. Һәм нинди генә шагыйрь әле. Ул җырчы шагыйрь. Ул әдәбият галиме, теоретик, ул драма, драматургия өлкәсендә дә үз сүзен әйткән кеше. Һәм публицистика, әлбәттә. Илһамны читтән көтеп, чакырып тормый ул. Менә кайбер язучылар шулай була. Иҗат итә башлагач, илһам килә аңа. Каләм очына җыелып, шушылай бит, ул инде үзенең әсәрләрен тудыра. Һәм менә бу Тәкъдиргә юл китабы мине шулкадәр тетрәндерде. Каләме дә аның иң көчле чагы. Төрле жанрда, төрле юнәлешләрдә име. Ул сыный, ул традицияләргә таяна. Һәм инде укучыларны, менә күпне күргән укучыларның да күңелен үзгәртерлек әсәрләр яза ала. Ә? Ә, шушындый иҗатчы булган өчен яратып тәкъдир итәбез. Әйе. Аңа алга таба да бәхет. Ләйсән Миңсафина, ялгышмасам, һәм ул минем соңгы вакытта иҗат ителгән иң яраткан җырымны башкара. Минем менә хатын-кызларга, кызларга, ханымнарга бер гүзәл җыр багышласым килә иде. Менә ул шушы җыр түгелме икән димен хәзер. Хатын-кызның бәхетеннән язлар туа, Хатын-кызның бәхетеннән назлар туа, Хатын-кызның бәхетеннән таңнар ата. Бер яратса гомерлеккә. Минем бик якын дустым бар, Миләүшә Насыйбуллина, радиода эшли. Аның шундый моңлы, затлы тавышы бар. Һәм ул минем Авылга хат дигән шигырьне шундый матур итеп укый, мин җырлаплар китәм. Исәнмесез, әткәй! Исәнмесез, әнкәй! Сәлам яза сезгә улыгыз. Хәбәрләрем әйбәт булсын өчен миңа берәр дога кылыгыз. Вакытыгыз күптер, бу хатымны ашыкмыйча гына укыгыз. Белеп торам, безне сагына-сагына качып беткән инде йокыгыз. Казан кайный. Казан шулпасында без кайныйбыз, өрә шикелле. Бүген ул минем Казан турындагы иң яраткан бер җырымны башкара, Казан, минем язмышымда дигән җырны башкара. Бик талантлы дип саныйм, бик мөлаем һәм уникаль тавышка ия кешебез Айдар Габдинов. Аерылганда сагышымда, Казан минем язмышымда. Ул музыка уен коралларында уйный һәм начар уйнамый дип уйлыйм. Үзе хәзер концертлар да бирә инде ул. Аның әтисе бар, әнисе бар, аның гаиләсе бар. Минем кияүнең фамилиясе Гыйзетдинов, шуңа күрә Айдар Гыйзетдинов. Ә хәзер сезнең алдыгызда Аделина, Әдилә, Гыйзетдинова. матур-матур көйләр уйнар. Ай, молодец, кызы. Аны мин бик зур тәнкыйтьче, әдәбиятчы дип саныйм, проза белгече дип саныйм. Үзе ул прозадан, ул, ул әдәбияттан читтәрәк йөри ул, ул әдәбият белеменнән. Шулай да менә соңгы китапларын укыгач, мин тагын да бер ышандым, аның киләчәге дә бар. Сүз әйтер өчен Алсу дустым Шәмсутовага бирәсе килә. Тәнкыйтьче буларак дип әйтәм, Галимҗан абыйның әсәрләренең төрле этаплар кичерүен генә әйтә алам. Әгәр дә кайбер әсәрләрен аның экзистенциаль характердагы әсәрләре дә бар, менә бу җыентыкка кергән әсәрләр арасында шундый характердагы әсәрләр дә бар. Аларны укыгач, Аллаһ насыйп итсә, тагын Кызыклы мәкаләләр туар. Аны Галимҗан абый көтә дип уйлыйм инде. Әйе. Аннан соң шул ук әйтеп киткәнчә, күңелгә ярыймы, ярамыймы, постмодернистик характердагы әсәрләр дә бар. Талантлы актрисабыз, Камал театрының актрисасы Фәридә Сафина. Газизә бүген гомердә булмаганча бөтен акчасын җыйды да елкылдап балкып торган күн итек сатып алды. Бер тиенсез калды, әмма затлы итек алып киде. Талантлы җырчыларның берсе, шулай ук якташым да ул минем. Минем җырларга аның күңеле ята. Шуңа күрә мин аны гел чакырам кичәләремә. Азат Тимершәех Яшел гармун. Язмыш орашына үз җиткәнче Йөрәгеңне күрдем иң элек. Ходай Тәгаләбез әйтеп китте, Сөю белән килә изгелек. Менә ул минем төрекчә, төрек теленә шактый берничә әсәремне тәрҗемә итте, китапларда басылды, журналларда. Һәм миңа бик ошады. Мин төрекчә аңламасам да, үз хикәямне аңлап укыдым. Рәхмәт, Фатих әфәнде, сезгә бу эшегез өчен. Һәм бүгенге менә тамашачыларга минем хикәя төрек телендә ничек яңгырый икән, бәлки укып күрсәтерсез. Исәнмесез, хөрмәтле әдипләребез, язучыларыбыз, әдәбият сөючеләр, китап сөючеләр. Мин Галимҗан абыйга рәхмәтлемен, шушы матур кичәсенә мине дә чакырганы өчен, сүз биргәне өчен. İşte bu defasında da eski bir Pazi'ye biner binmez ön sıraların birinde oturan donuk çehreli bir kızın yanına gidip oturdum ve hemen Bir yere mi gidiyorsunuz yoksa? diye sordum. Biliyorum, saçma sapan bir soru. Иң талантлы, өметле татар биючеләренең берсе дип санала ул хәзер. Һәм Рәсәйдәге иң югары биючеләр, бию осталары даирәсендә аның исеме еш телгә алына бүгенге көндә. Сезнең каршыгызда Айсылу дигән кызыбыз бию башкара. Сарман кызы Хатыйп абый белә. Стерин ачмаса кушканнар иде, әзрәк ачыла башлады. Блат белән чыгарасыңмы син? Менә ничегрәк чын күңелдән әйтеп китә безнең тамашачыларыбызга. Биш-алты шар ел китап чыгармаган елларым да бар иде. Аны укучылар сизмәде нишләптер. Минем ул елларны куып тотасым бар әле, чөнки барыбер язучы чыгып торырга тиеш. Минем теге урталай бүлгәндә хотя бы өч елга бер китап туры килергә тиеш бит инде. Минем математиканы монда көйләмәкче булам бу мәгълүмәдә. Синең бу балалар әдәбиятына мөнәсәбәтеңме, әллә инде уйлап бетерелмәгән җавабың гынамы? Юк, чын җавап шулай. Монысы җитди китап, монысы балалар әдәбияты китабы. Балалар Чөнки әдәбияты мин турында монысына берничә җитди, сүз. җитди дип әйтергә тиеш булам, сез укысыннар өчен. Ә монысы сез болай да укыйсыз. Чөнки монысы болай да талант икәнен беләсез аның. Аны җитди дигән булып, мәгънә эзли башлап укый башлыйсыз. Бу реклама рәвешендә әйтелгән җитди дигән сүз генә. Тагын бер соравым бар. Элекке заманнарда мондый китапларны классиклар үзенә чыгара иде һәм шушы чыгарган китапларына бик озак, берничә ел рәхәтләнеп яши торганнар иде. Кайсына күпме гонорар алдың? Мин дөресен әйтәм, монысына 25 мең алдым. Мин аны бер җиде ел эшләдем бу китапны. Әкиятләрне җиде ел язган әкиятләр болар. Әз-әзләп кенә әкиятне бер көн язып булмый барысын да. Чөнки әкият ул шулай ук бик җаваплы жанр, җитди жанр. Җиде ел, 25 мең. Язучының шундыйрак бәясе инде иҗатының. Тәкъдиргә юлга бер тиен дә алмадым. 25 мең сум, менә бүген ул... Валюта диген аны, Валюта булса кыйммәтләнә, бүген әле бәясен карагыз валютаның, әйе. Ана машина алып була ул китапханнан соң. Ә менә монысына, чөнки Рухият нәшрияты ул хәйрия фонды белән бәйләнгән, без аны бушка таратабыз. Илекәй батыр дигәч инде гел Идегәй күз алдына килә. Җитмәсә ул әкиятләрдә. Менә син аны аңлатып киттең инде, әлбәттә, ул Бабичның бабасыннан килә дип. Мин бик ышанасы килми, шуңа күрә ул монда Идегәйлек тә бардыр дип уйлыйм мин. Ничек уйлыйсың? Бардыр, әлбәттә, чөнки яңгыраш ул шундук бер код кебек, бер бер ачкыч кебек күңелгә барып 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 керә бит инде. Илекәй батыр, Идегәй батыр. Әле мин беренче мәртәбә уйланып утырам шул турыда. Чынлап та шулай булгандыр, күңел шуны. Татарның акылы төштән соң инде. Әйе, әйе. Чынлап та туры килә икән.